үшін Бөгілме Татар мәдәният үзәгенең халык театрына тапшырыла. Режиссер Флюра Шарипова, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре. Яратам кіргірді. Яратам. Бик жаратасың ба? Былайғынам. Сен былайғына жараттың ау? Қыз еге мағаныз. Барыбір оңарға күйеуге шықмайым. Шықламаған екен. Шығалы қызым, шығалы. Шығалы бұнда. Шықтың. Бар қызыңын алып шығалы. Қойылың шығып. Құрәлі гүргүрі кіші олдымдан ішлеп шығып. Гүргүріде керекмейді. Нәсіде керекмей, урина керекмей ме? Өздемейді. Өзің мен жырлап, шоқырып қаралып шықпады. Бар қызыңын алып шығалы. Алып шық. Бар. Халыкны милли иттереп тәрбияләүдә халык театрларының роле биниһая зур. Без халыкны телебезне яратырга, хөрмәт итәргә өйрәтәбез. Без халыкны матур иттереп, чиста итеп татар телендә сөйләшергә өйрәтәбез. Без халкыбызның тарихи язмышын белән таныштырабыз. Кичәге язмышын, бүгенге язмышын һәм киләчәге турында, һәм әлбәттә телне саклау буенча, милли гырыф-гадәтләребезне саклау, алтын бәһәсе булып торырлык классикларыбызның әсәрләрен халыкка җиткерү буенча кем бүген эшли ала? Халык театрлары. Biz аларга әйтәбез, гастрольләрегез кирәк, чыгыгыз, күрсәтегез, нинди яхшы спектакль бит дип. Ә син монтёрны, син шул электрикны, тагын кемнедер бухгалтерны, шул авылга шунда спектакль куярга барасы бар иде. Китеп торыйм әле дип беркем дә бүген аларга эштән җибәрмәй. Бу бер проблема булса, икенче проблема әлбәттә, ул инде декорация проблемасы. Ул инде костюмнар проблемасы, тавыш киләү, шул ук вакытта утны киләү проблемалары. Хәвәскәр театрлар, халык исем йөртә торганнар, аларның бердә профессионаллардан ким буласылары килми. Бик эчтәлекле, бик шундый сыйфатлы пьесаларны, хикәяләрне куя башлаганнар. Элек ничек, бик күп комедиялар, я, мәсәлән, теге куялар, мәсәлән, 5 театр, әни киллене куя, тагын 6 театр, гыргыри кияүләрне. Хәзер алар күбрәк теге беркемдә белмәгән әсәрләргә тотыналар, беркемдә алынмаган әсәрләргә тотыналар һәм ниндер яңа аларга сулыш биреп, яңадан яңарча ничектер аларны ачалар. Әлбәттә алар телене саклыйлар. Әлбәттә алар гомумән татар мөхитен саклыйлар. Чөнки ул хәзер бит авылларда да бетеп бара. Күрәбез без. Әлбәттә, төрле авыллар бар, төрле шартларда тагын бер нәрсә, тагын бер әһәмиятле нәрсә бар. Менә халык театрлар, алар телене генә түгел, алар менә югары сәнгатькә кызыксыну уяталар. Гади кешеләрдә. Алар бит беркемдә профессиональ түгел. Кемдер сытсаучы, кемдер механизатор, кемдер кем. Хәтта авыл башлыклары да катнаша менә шу театрларда. Бик күңелле күренеш бу. Актерларга бер сүз дә әйтмим. Шундый кишле актерлар бар, кайбер театрларда просто сыкланып карыйсың. Кайбер профессиональ театрларда анда дәрәҗәдә уйнаган артистлар сирәк. Ә менә режиссурга килгәндә әлбәттә разбор, пьесага анализ бирү. Менә шушы урыннар аксый. Ул безнең профессиональ режиссерларның да мактанырлык урын түгел шул. Чөнки пьеса режиссер күзлегеннән карап, анда вакыйгаларны сайлап, ничек менә конфликтны эзләп табып, яңа ничек әйтим, яңа интерпретация биреп, ул иң авыр, иң кирәкле һәм иң әлегәчә йомшак урын.